башлангыч чорында инде без башка таныштар, агач мәдәният йортында эшләдек. Ул вакытта монда өстә басу гына иде. Аннан соң еллар 70-нче елларда монда төзелеш башланды. Төзелеш башлангач монда клуб та барлыкка килде, пайда булды. Һәм дә ки без 76 елның 1 октябрендә шунда күчендек. Шуннан бирле менә шунда хезмәт итәбез. Инде төрле безнең мәдәният хезмәткәре буларак без һәрбер чарада катнашабыз. Ул булмасын. Агыдел җырбый ансамбльдә эшләдек. Театрда да эшләдек, кыргында да катнаштык, барлык чараларда катнаштык. Ул булмаса агитбригада, ул булмаса башкасы һәм барысында да менә гомеребез шушы район мәдәният йортында үтте дисәк тә була. Ну, алмашка инде егетләр безнең елдан ел алышып торалар, яңа буын килә. Бик уңышлы спектакль сөйләде безнең режиссер Нур Хусейнов. Бик авыр әсәр, тарихи әсәр. Аннары үзе безнең Нурхан Фаттахның тарихи әсәре бу. Шулай булга карамастан, ул курыкмыйча үзе сценарийсын язып, үзе режиссерым булды, үзе музыкаларын тапты, бик зур, бик олы әсәр эшләде. Талантлы режиссер һәм артист. Без аның килүен шатланабыз. Инде элекке чорга кайтсак, безнең инде башта эшләделәр инде. Иң беренче безнең культура агарту институтын бетереп кайтты. Фаил Ибрахимов дигән бик талантлы режиссерыбыз. Башта ул бездә эшләде. 2 еллап аннан соң Мизәләгә китте. Ана хәзерге вакытта ул эшли Чаллыда. Халык театрында катнашу инде бәлки каннан да киләдер, менә әти дә әйтеп китте, ул нәселдән дә киләр, безнең бабай да, әби дә халык театрында катнашканнар, үзләре инде бабай Умар буе мәктәп директоры булса, әби инде шәфкать ustaсы булып эшләгән. Алар катнашканнар, әтинеке профессия инде, минем үземнең мәдәният өлкәсендә укыган да, белемем дә юк, мин укытучы кеше, тарих укытучысы, бәлки шуның белән дә бу әсәр кызык булгандыр, шуңа катнашабыз. Өйләнеп бетте китте ул Рабит Батулланың комедиясы, яучылар турында, өйләнү турында, яшьләр турында, яшьләр мәхәббәте, аларның бер-берсен табуы, уен комедиясы дип әйтик инде, тамаша. Менә авылларда, Актаныш авылларында йөрдек, бик яратып карадылар. Бу инде безнең муниципаль театр буларак беренче әсәребездер, беренче җимешебез. Без инде башта ук инде авыр әсәргә алынмадык. Бигрәк тә Итил суакка турыр спектакльнән соң инде зур әйбергә тотынмый тордык әле. Бу инде менә шушы җиңелчә музыкаль, җырлы, биюле, бик матур комедия. Килегез, рәхмәт итегез.